Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Siz Tataristan Яңа Гасыр kanalında Tatarlar tapşırığın qarıysız. Bu atna davamında sizin bilen men İnsaf Abdullah bulurman. Bugünkü çıkarılışımız tulsunşa halkımızın milli beyremi Saban toyuna bağışlana. Gajayip boy tarixli beyremimiz bütün dünya buylap görünüyor. Быйылгы елда Сабантуй 58 Россия өлкәсендә 30 илдә үтәчәк. Һәм шушы бәйрәмне без көтеп алдык. Иң якын дусларыбызны, туганнарыбызны Сабантуйга чакырдык. Һәм бергә менә матур итеп үткәрербез дип ышанам. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, тынычлык, гаилә белән, дуслар белән бергә Сабантуйларны үткәрергә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә Сабантуйга килгәнегез өчен. Быел Сабантуй FIFA 2018 футбол буенча дөнья чемпионаты узу көннәренә туры килде һәм бәйрәмдә FIFA-ның Казандагы генераль координаторы Энтони Баффо һәм FIFA комиссары Стефано Пуччи катнашты. Шулай кунаклар Орша, Буа, Теләче, Лаеш, Нурлат, Питрәч, Кукмара, Алексеевск районнары оештырган ишегалларын карадылар. Сабантуй программасының төп вакыйгасы көрәштә җиңүчегә автомобиль һәм гадәттәгечә бәрән әзерләнгән. Быел мәйданда 119 көрәшче бил алышты. Абсолют батыр исеменә Раил Нургалиев лайык булды. Казанда Сабантуй быел 2 мәйданда узды. Төп мәйдан Мирный бистәсе каенлыгында булса, икенчесе Киров районының Аккош күле урман зонасы. Соңгы тапкыр бәйрәм биредә моннан 4 ел элек үткәрелгән. Бу мәйданда да халык шактый күп җыелган иде. Кунаклар милли уеннарда катнашты, татар җырларын тыңлап, дәртле көйләргә туйганчы биеде. Ә мәйдан уртасында 81 көрәшче үз көчен сынады. Нәтиҗәдә абсолют батыр исеменә Фирдус Зайнуллин лайык булды. Татарстан белән Башкортстанны Ык елгасы гына айырып тора. Бәләбәй районыннан башланган елга Оренбургны кочаклап, Татарстан Республикасының Актаныш районына кадәр барып җитә. Ык елгасы буенда 14 татар районы урнашкан. Аларны берләштерүче Сабан туе быел Азнакай районында узды. Анда безнең төшерү төркеме дә катнашты. Алкышлыйбыз! Тарихи сабакка имза куелды! Азнакайда Ык буе районнары Сабан туе гөрли 14 райондан җыелган милләттәшләребез күңел ача. Алар һәрберсе үзгә булып, матур итеп әзерләнеп килгән. Инде әлбәттә Азнакайлылар аларны ничек кирәк, шулай кабул итте. Күңел итеп ял итәргә булсын, исәнлек, саулык бетереп, тазалык, байлык. Biz Aznakayga чыгуыбыз белән бик бәхетле, чөнки ике республика арасында күпер салына, без шуңа бик шатланабыз. Без инде чын татар һөнәрчелеге Оренбург шәһәренә алып килдек шу Сабантуйга. Сабантуй бик зур бәйрәм бөтен нациялар өчен. Иң мөһиме безнең татарлар өчен. Азнакай бик матур клашларын җәеп безне каршы алды. Бергә булып, бердәм булып, рәхәт яшәйек. Ай, гөлнәзирә матур баса түгелне, матур басып биегәндә. Нәрсәгенә эшләнди халык, менә Азнакайлылар хәтта агач төбе өстендә куймак та пешерәләр. Билгеле инде безнең милли бәйрәмебез Сабантуй ул һәр халыкның да бәйрәме дисәк дөрес булыр. Бүген монда безнең бик күп төрле халыклар. Ҳама шумоёнро бо ин рӯзи Наврӯз табрику таҳнiyat гуфта барои шумо умри дароз, сиҳатӣ ва саломатӣ орзу мандем. Сабантуй муборак bo'lsin. Keyin umr gulingiz ko'raversin. Ming bahor deymiz. Tojik, o'zbek, qirg'iz hammamiz bir o'rtak bo'lib Aznakayda yashab yuribmiz. Rahmat. Семьяларыңызда бақыт, шаңырағыңызда ойын күлкі. Бақыт тілейм. Безнең тарихыбызда зур роль уйнаган. Ул төрле өлкәләрне һәм аның янәшәсендә яшәүче милләтләрне берләштерү елгасы. Сезне барчагызны да ихлас күңелемнән халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе белән тәбрик итәм. Siz uğlan, siz tırış,
Siz işli biləsiz. Şuna göre reyting boyunca da bütün pozisiya boyunca siz alda hem Respublika boyunda siz örnek. Әлеге Сабантуйның мақсаты достлық һәм туғанлық. Халыққа моң кирәк, жыр кирәк, шигырь кирәк һәм бердәмлек кирәк. Жырлы-мыглы Сабантуйыбыз дәвам итә. Акбуй районнары Сабантуйының 14 районы менә шушы дуслык күперендә үзенең бизәкле сөлгеләрен истәлеккә калдырды. Һәр барысына да исәнлек, саулык, узын, матур, тату гомер теләп калам. Халкыбызның тагын бер яраткан уены ул әлбәттә ат чабышы. Бүген Азнакайда 100дән артык ат катнаша. Сабантуйның иң популяр ярышларының берсе булган ат чабышларында иң җитез атларны һәм аларның җайдакларын ачыкладылар. Ат чабышының приз фонды 300 мең сум тәшкил итте. Сабантуйның йөзек кашы булган көрәш бәйгесендә Абсолют Батыр исеменә Башкортстанның Туймазы районыннан Айнур Сартаев лайык булды. Сабантуй батыры тәкә белән бүләкләнде. Татарстан Республикасы президенты бүләге Лада Грант автомобиле һәр үлчәү категориясендәге җиңүчеләр арасында жирәбә тарту юлы белән уйнатылды. Нәтиҗәдә президент бүләге Азнакайдан Ирек Юсуповка насип булды. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Азнакай. Симферополь шәһәрендә татар халкының милли бәйрәме Сабантуйы Гагарин исемендәге паркта үтте. Кунакларны халкыбызның милли ризыклары, уен-көлке, җыр-моң белән каршы алдылар. Шулай ук бәйрәмдә кул эшләнмәләре күргәзмәсе дә оештырылган. Тулырак киләсе видео язмада. Валиш, эшбочмак, элиш, перемяч. Татар ашларыннан бәйрәм истәле сыгылып тора. Кырымда Сабантуйга дип пешеп өлгергән җиләк-җимешләр дә күп. Ярым утрауда хәзер нәкъ төшешия, ирек һәм шафталы өлгергән вакыт. Әмма монысы Керич татарлары күргәзмәгә дип алып килгән кадерле яткәрләр. Борынгы Коръән, Мәккәдән алып кайтылган баш киемнәре, шамаилләр. Симферопольдә, ягъни Ак мәчеттә Сабантуй үтү безгә зур куаныч ди Керич татарлары. Наша организация молодая, мы буквально только 3-й год как образовались, и тут же мы влились в нее и активно занимаемся и ведем такой активный образ жизни. То есть нам очень интересно узнать побольше о своей культуре, традиции, то есть все, что происходит о национальной, о кухне, то есть нас абсолютно интересует все, что связано с нашей нацией. Я сама чистокровная казанская татарка, и поэтому для меня это очень важно привлечь побольше своих соотечественников. Давайте поддержим бурными аплодисментами. Бердәмлек һәм активлыклары өчен Керешлыларны Сабантуйны оештыручылар рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Бәрән өчен хәтта кечкенә батырлар да бил алышты. Хәзер һәр ел сайын Кырымда Сабантуй уза. Гадәттәгечә Татарстаннан да кунаклар бар. Һәм һәр елдагыча Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның Сабантуй котлауы яңгыратыла. Бүләккә Казаннан килгән артистларның дәртле, моңлы җырлары. Мондый дәртле биюләрдән соң көч тупларга да кирәк. Зур Казанда хуш исле пылау пешә. Әмне әлеге пар, Арыслан белән Альбина, Кырымга 1 ел элек күченгәннәр. Һәм инде әлбәттә җирле Сабантуйны күрми калу һич мөмкин түгел иде диялар. Безнең телебезне, безнең милләтне күрү бик шат. Без бик сагындык. Бөтен Кырым Сабантуйның Салгир елгасы буенда узуы да үзенә күрә бер үзенчәлек иде. Теләге булганнар кимә, катамараннарда йөздиләр. Рәхмәт үзләренә Татарстанга һәм Россиягә. Яшәсен татар халкы. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, татарлар, Ак мәчет, Кырым. Төмән районында татарлар күпләп яшәүче 10 авыл бар. Милли бәйрәмебез Сабантуйы Турай авылында гөрләгән. Бу ел монда чәчү эшләре 3 атнага соңрак башланган икән. Бу билгеле һава шартларына бәйле. Тик милли бәйрәмебезне уздырырга җай тапканнар милләттәшләребез. Төмән өлкәсеннән үз хәбәрчеләребез әзерләгән видео язма.
приветствуем участников из Чекчинского муниципального образования. В Чекчинском муниципальном образовании проживает 90%. Төмен районында татарлар күпләп яшәүче 10 авыл бар. Милли бәйрәмебез гөрләгән Турай авылында һәрбер килгән кунакны ачык йөз белән каршы алдылар. Район башлыгы Светлана Иванова чәчү эшләренең төгәлләнүе белән котлады һәм хезмәттәге уңышлары өчен халыкка рәхмәтләрен җиткерде. Быел монда чәчү эшләре 3 атнага соңрак башланган. Бу билгеле һава шартларына бәйле иде. 40 тысяч гектар земли мы посеяли. Надо сказать, наверное, такой очень важный для нас аспект, это что каждый второй гектар овощей – это овощи нашего Тюменского района, если говорить за 100% о Тюменской области. Төмен районы чәчү эшләрен традиция буенча беренчеләрдән төгәлләде. Шунлыктан өлкәдә узган сабан туйларны район үзәгеннән башларга булдылар. Турай мәйданында татар халкының көн күреше, яшәеше белән танышырга мөмкин иде. Һәрбер йорты өлкәнең 9 татар авылының яшәешен тасвирлый. Шикшә авылыннан килгән Сибир татар фольклорын танытучы инде үз җирлекләрендә генә түгел, Россия күләм һәм чит илләрдә дә билгеле шытыр-шатыр ансамбле тамашачыларны таң калдыра. Без инде менә шул әле күрсәткән нибез, чыгышыбыз ул кас караганда дигән композиция булды. Анда инде балачагалар, әтиләре эшкә киткәчтен, балачагалар инде калганнар идәге терлекләрне карарга, мантуарны карарга. Инде менә әле шулар инде менә бу күренештә су буенда кас карау. Кас караганнар, төрле уеннар уйнаганнар, һәр үзенең һөнәрен күрсәтеп, күңелитеп бөтен җәйкеннәрен кергәннәр. Ни кызганыч, хәзер бу күренеш күп авылларга хас дип ассызыклады ансамбль җитәкчесе. Мал асрап гомер итүчеләр сирәгәйде, ә менә яулык тарихы дәвам итә. Димулаши авылыннан килгән Шаквар Касыймов. Сабан туйга алар 200-гә якын иң яхшы яулыкларын алып килгәннәр. Бүген без күрсәтәбез татар яулыкларын, әбиләр үзләренең кызларына яулыклар бүләк иткәннәр. Шул яулыкларны ташламый, калдырып, сандыкларында салып, саклап, менә бүгенгә кадәр җиткергәннәр. Әнә анда күрәсез, әллә ничәнче елның яулыклары, теге гасырның. Менә бүген безнең кызлар шул яулыкларны күрсәтеп, бияләр, олылар да һәм яшьләр дә. Йонтык Төмән өлкәсенең Каскарин авыл хуҗалыгына кергән иң борынгы авылларның берсе. Аны җырлы авыл дип тә йөртәләр. Авыл күл буенда урнашкангадыр, түгәрәк мул өстәлләрнең иң популяр ризыгы балык икән. Ә менә Вак Бәлеш балалар ансамбле белән без инде таныш. Тырыш халык, Бердә эш юк дип, акча юк дип утырмыйлар, тырышалар. Кем төмәндә эшли, кем совхозда эшли, кемнең әбәттә эше юк, идә мал туар асрап, барыбер аякка басалар, тормыш итәләр, һәм беркедә баш имиләр, быйыкмыйлар. Алда көндә уйлыйм, безнең халык һаман да менә шундый күңелле, шат күңелле булыр, авырлыкларга бирешмичә, алда көндә матур тормыш кырып яшәрләр дип уйлыйбыз. Шек-шек, балык бәлеше, бауырсак, бәйрәм кунаклары татар халыгашларының күп төрле, тәмле булуын хуплады. Спорт ярышларын сөючеләр дә мәйданда үз урынын тапты. Капчык белән сугышу, баганага менү, кул көрәштерү кебек халык уеннары мәйданның икенче ягында тәкъдим ителде. Көрәшчеләргә яңгыр астында бил алышырга туры килде. Сабан туйны ат чабышыннан башка күз алына китереп тә булмый. Бу ярышта барлыгы 12 команда катнашты. Сабан туйда иң яхшы атны тәкъдим итү фермерлык хуҗалыгы өчен зур дәрәҗә. Роза Диатуллина, София Хайруллина, Төмән өлкәсе. Июнь айында Свердлов өлкәсендә дистәләгән сабан туйлары булды. Алар Красноуфим, Тубансирга районнарында, Первоуральский һәм Реж шәһәрләрендә үтте. Безнең төшерү төркеме Екатеринбург шәһәренең Орджоникидзе районындагы Садовый бистәсендәге сабан туйында катнашты. Сабан туйымында беренче генә тапкыр уздырылса да, халкыбызның борынгы йолаларын башкарып оештырылган. Бәйрәм хакында тулырак Уралдагы хәбәрчеләребез видео язмасында. Садовый Екатеринбург шәһәренең Орджоникидзе районындагы иң ерак урнашкан авыл. Аның Аша-Пошма елгасына кушылучы Балтым елгасы ага. Элекрәк вакытларда биредә зур совхоз, җимешле агачлар питомнигы булган. Авылның исеме дә шуннан алынган.
Биредә православие гыйбадәтханәсе, тормыш көн күреш өчен кирәкле дәүләт учреждениеләре, китапханәле мәдәният һәм ял үзәге дә бар. Бүген Садовыйда 3500-га якын кеше яши. Җирле администрация әйтүенчә, татарлар һәм башкортлар халыкның 35% тәшкил итә. 1980 елына килдем монда Чернушкадан күчеп, монда кияүгә чыктым шул ук елны. И шуннан башлап 38 ел бергә торабыз. Шушы поселокта яшәдек. Монда әле беренче тапкыр мин Сабантуй уздырабыз. Монда булганы бер мин югы емендә булмадым монда. Шуңа быел бик шатлана шушы Сабантуйга әзерләбез инде. Лейсан дигән группа ачлык үзебез менә быел гына мартта. Шуңа җыргада йөрибез хәзер. Садовыйда милли бәйрәм быел беренче тапкыр уза. Бик тырышып әзерләнгәннәр. Милли көрәштә җиңүчегә бәрән алганнар, самаварлар да кайнап утыра. Пылау әзерләү буенча оста чакырылган. Татар милли ризыкларын сату эше, декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләре күргәзмәсе оештырылган. Бәйрәм милләттәшләребез һәм Садовый мәдәният үзәге ярдәме белән оештырыла. Проводя череду определенных праздников, я заметила, что национальности, вот, скажем, татары, то есть тюркских народов, башкир, очень много в числе зрителей. И у меня возникла идея, а почему бы нам здесь, в Садовом, не сделать какой-либо вот такой национальный праздник. И первое, что попалось в ближайшее, так сказать, время, мы посмотрели по числам, оказалось, что можно сделать хороший Сабантуй. Это проводится у нас впервые. Но я вот сейчас смотрю на площадку, ведь я порой даже не знаю, как зовут этих людей. Они все откликнулись, они все пришли, они все готовятся к этому празднику. И это действительно национальная черта — помогать друг другу. Все делать сообща, с улыбкой, с шуткой, с прибауткой с какой-то. Я безумно рада, что у меня возникла эта идея. И я думаю, что она станет традицией в поселке Садово. Крепыш кушаматлы ат һәм аның хуҗасы Николай Лугинин Сабантуйның төп бизәге булдылар дисәк ялгыш булмас. Җирле Ләйсән татар һәм башкорт мәдәнияте ансамбле дә аеруча ям истәде. Бәйрәмчә бизәлгән җигүле атны халык шаккатып, зур шатлык белән каршы алды. Бәйрәм өчен бүләкләр дә җыйдылар. Бәйрәм белән! Йылда шушылай бәйрәм ясарга язсын. Барыбыз да исән сау булайык. Сорап алган кебек, бәйрәм концерты башланыр алдыннан яңгыр да туктады. Мәйдан милли уеннар артистларының җыр биюләреннән гөрләп торды. Садовый Сабантуе халык гырыф-гадәтләре, йолалары беренче чиратта авылда саклануны тагын бер кат дәлилләде. Иң әһәмиятлесе бу бәйрәмне балаларның күңеленә сеңдереп калдыру иде. Алар безнең киләчәк йолаларыбызны алга таба дәвам итүчеләр ди оештыручылар. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Милли бәйрәмебез Сабантуе Татарстан Республикасы театрларында уртак бәйрәме ул. Бергә җыелышып күңел ачу, ял итү урыны. Ел сайын бу чарага 3000-нән артык сәнгать әһеле җыела. Бу юлы театрлар Сабантуе Әтнә районында узды. Вакыйга урыннан Ләйсән Вафина. Ярышларда катнашырга чират, театр әһелләре бу Сабантуен елда көтеп ала. Рәхәт булды! Нык рәхәт булды, коендым, эссе, кызу рәхәт, нык рәхәт. Белмим, Азат, мин беренче тапкыр катнашам. Ну кызык булды, әйе. Булды гомер буе, әле дә һаман ташыйм чишмәдән. Әти чишмә суыгына ярата, шуңа күрә көндә малларга да үзебез ташыйбыз. Аллаһка шөкер. Шундый зарап көттек бу Сабантуйны. Ул театр Сабантуе бит. Менә көрәш көне өчен түгел, көрәшләр, ярышлар. Бу бит бөтен артистларның, күпме театрдагы артистлар бер-берсен очраша, күрешә. Шундый матур бәйрәм бу. Гаиләләре белән шашалар, балалары белән шашалар.
Менә кіріп қараған едім, салдылар. Кем күчлі, шул жеңе. Мында шундай тәртип. Айса, қайбір кішілер әйте, актерлар сабан туйында шират бойынша бар екен деп машиналар. Бұл бір де дұрыс әйбір түгіл. Шанмағыз. Мында кем күчлі шул ала. Күрәш бик тығыз элемтәле бар булды. Чөнки 2 көндәштә веслары югары, әзерлекләре бар. Арып, талып, тирләп пешеп инде 7 балга хәле көрәштеләр, тулы 5 минут, хәтта биләрендә бәйләргә туры килде. Бик әйбәт барды көрәш. Театраль сабан туйы мөгаен иң күңелле сабан туйларының берседер. Биредә бит театр әһелләре көч сынаша. Ә мәйдан чын мәгънәсендә гөрли. Көрәш бара, йомырка белән чабу, кул көрәштерү, капчык сугышу һәм башкалар. Ә инде тамашачы исә яраткан артистларның көч сынашуыннан карап чын мәгънәсендә ләззәт ала. Kızıl sözü bilen Arslanov Hayrat, yaşasınlar, Karuta. Element tiyatrı. Ватуна дәл менә. Авыр булдымы катнашу уенда рәхәт булдымы? Катнашу күңелле, рәхәт, бәйрәмчә. Ахмед Закиров Раис. Сенсіз? Икенче килгәннән икән. Авыр булдымы җигәргә? Юк, авыр түгел иде. Менә хәзер мин чыгам. Икәү чыгышым. Мин чыгам сине. Шулаймы? Я, син җиңәсең. Әйбәт шаба күкәйне, әйбәт тотып, әйбәт шапты. Йөгерергә яратам, рәхәт. Сабантуйда республиканың 11 театр әһелләре катнашты. Күкәй кабыгына абынып җыгылды бит ул. Күкәй кабыгына, җымырка кабыгына. Бик күңелле, шуңа күләк кирдек, артистларны күрер өчен. Шуңа килдек. Кайсы театрны яратасыз? Тинчурин. Мин яшьтән көрәшәм үзем. Көрәшә бия булды. Әйбәт салдылар, кызыл. Кемнәр икәнен әйтеп бетермәделәр, кызыл әйбәт. Әйбәт, молодцы. Настоящий көрәшчеләр, артистлар түгел менә бүген. Әйтәләр бит, биленнән тоткач, уже артист түгел, көрәшче диләр. Театраль сабантуйның баш батыры итеп Кариев театрының артисты һәм музыканты Илдар Әхмәдуллин билгеләнде. Аңа Лада Веста автомобилен бүләк иттеләр. Лейсин Вайкина, татарлар, Этне районы. Июнь көнне Италияның Болонья шәһәрендә беренче тапкыр сабан туйы үтте. Малинелло аэродромында узган бәйрәмне Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның котлау хаты белән ачып җибәрделәр. Хөрмәтле ватандашлар, кадерле дуслар, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы хөкүмәте исеменнән һәм шәхсән үзем сезне татар халкының милли бәйрәме Сабан туйы уңаеннан ихлас котлыйм. Соңыннан сәхнәдә җирле татарлар белән Татарстан Республикасыннан килгән артистлар чыгыш ясады. Милләттәшләребезгә ярдәм йөзеннән бәйрәмдә рус диаспорасының Русская душа ансамбле, Перу диаспорасының Ялсури ассоциациясе, Италиянең Ля Мукка бию коллективы катнашкан. Италиядә яшәүче милләттәшләребезнең сабан туй эстафетасын Канада татарлары алды. 17 июнь көнне Монреальдә сабан туйы үтте. Аның оештыручылары Мирас татар мәдәни үзәге, Русский мир Монреаль оешмасы һәм Самбо Монреаль мәктәбе. Шулай ук Торонто шәһәреннән Берлек татар ассоциациясе вәкилләре дә сабан туйын оештырырга ярдәм иткән. Бәйрәмне Монреальдәге Россия Федерациясенең генераль консулы Юрий Вартанович Биджанян ачып җибәрде. Татарстан Республикасыннан килгән сәнгать әһелләре дә бәйрәмгә ямь өстәде. Болонья белән Монреальнең кояшлы сабан туйы ел дәвамында милләттәшләребезнең күңелләрен җылытып торачак. Бөтен дөнья татар конгрессы 2018 елда дөньяның татарлар яши торган барлык почмакларыннан сабан туйларда төшерелгән фотосурәтләрне бергә туплап, фотоархив булдырырга карар кылды. Шул уңайдан сабан туйы 2018-гә багышланган фотосурәтләр бәйгесе игълан итә.
Тулырак мәгълүмат аның сайтында берилгән. Эшләр 1 августка кадәр кабул ителә. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле милләттәшләребез. Кылган эшләр кеше күңелендә бер яхшылык булып ятармы? Яшибез дип йөрүебез игелекләр булып кайтырмы? Алдагы көннәрдә дә игелекле гамәлләр кылып яшәргә язсын. Сау булыгыз.